إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله ثم أما بعد يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما Барлык галәмнәрне юктан бар итеп, җир белән күкләрне алты көн эчендә төзеп, тәмам итүче, җир белән күк арасында булган бөтен мәхлукларны тәрбияләп торучы, шушы мәхлуклар арасыннан иң хөрмәтлесе итеп, иң кадерлесе итеп, Адәм баласын дөньяга китерүче һәм шушы адәм баласына җир йөзендә булган бөтен нигъмәтләрне биреп, ризыкланыгыз, җир өстендә йөрегез, рәхәтләнеп яшәгез дип әйтеп, бөтен нигъмәтне биреп торучы Аллаһ Субханәһү вә Тәгаләгә чын күңелләребездән әйткән хәмед-сәнәләребез, мактауларыбыз булып торса иде. Сөекле пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи вә сәлләмгә күңелләребезнең түреннән чыккан салаватларыбыз һәм сәламнәребез ирешеп торса иде. Аллаһ субханаһу ва тәгалә шушы җомгаларыбызны, шушы яңа өлгертелгән, төзекләндерелгәннән соң Беренче укыла торган шушы җомга намазларыбызны мөбарәк кылса иде. Аллаһ субханаһу ва тәгалә шушы тарихи булган бабаларыбыз салган шушы мәчеттә безгә дә озын-озак гомерләр гыйбадәт кылып, бездән соң да балаларыбызга, балаларыбызның балаларына калып, Җәмәгатьләре көчле булып, шушы мәчеттә озын-озак гомерләр гыйбадәттә булып яшәүләрен киләчәктә Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә насыйп итсә иде. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтте бер хадисендә, әгәр дә бер кеше ди, Кош оясы кадәр мәчет салса ди. Кош оясы кадәр мәчет булмый бит инде. Ягъни бер бүдәнә дигән кош бар. Ул кырда йөри. Һәм менә шушы үзенең оясын җиргә сала. Җиргә чокыр казып, шушында йомырка салып, шушында бала чыгып чыгара шушында. Кечкенә генә оя, кош оясы. Әгәр кем дә кем, ди, шушы кош оясы кадәр, ди, мәчет салса, дөньяда вакытта мәчет салса, ягъни өлешен кертсә шушы мәчеткә, Аллаһы Тәгалә анарга, ди, җәннәттә йорт салыр, ди. Ягъни бу җәннәткә кергәннән соң Аллаһ Тәгалә аны хөрмәт итеп, бу бәндәм минем йортым өчен тырышты, тырышып йөрде. Үзен кызганмады. Малын сарыф итте. Маңгай тирен түкте, хезмәтен кертте. шушы минем йортым өчен дип әйтеп, Аллаһ Тәгалә аны махсус, әле ул җәннәттә, җәннәткә кертеп, шушы бәндәне аерым хөрмәт белән хөрмәтли. Менә дөньяда вакытта, әгәр дә кунаклар килсә, аларны кунакханәгә урнаштыралар. Аларны теләсә нинди кунакханәгә түгел, биш йолдызлы кунакханәләргә кертеп, бөтен сый-хөрмәтләрен күрсәтсәләр, ул кунакларга нинди аларның күңелләре булачак, ни дәрәҗәдә? Монда галәмнәрнең Раббысы Аллаһ Тәгалә бер кешегә, бер кешегә аерым йорт булдыра җәннәттә. Бәнә Аллаһу ләһу бәйтән фил җәннә. Йортны салдырыр ди шушы бәндәгә ди, шушы кешегә ди. Шуның өчен җәмәгать дөньяда вакытта менә бүгенгесе көндә, менә бүгенгесе көндә, менә бүген ул, иртәгә түгел. Без ахирәткә бүген үзебезнең кылган гамәлләребезне җибәреп торабыз почта аша. Бүген без җәмәгать бирә алабыз садака. Бүген без укый алабыз ике рәкәгать нәфел намазы. Бүген без укый алабыз ике рәкәгать доха намазын укый алабыз. Бүген укый алабыз җәмәгать намазын, җәмәгатькә килә алабыз бүген. Икендегә, ахшамга, ястүгә, иртәнге намазга килә алабыз бүген. Иртәгәсе билгеле түгел. Җәмәгать, әгәр дә үлем фәрештәсенә Аллаһ Тәгалә әйтсә, Әй фәрештәм, бу бәндәмнең вакыты җитте бит. Барып җанын ал дисә, без хәзер санап киткән бер нәрсәне дә эшли алмыйбыз. Бетте. Барысы да бетте. Дөньяң турында бөтенләй уйламыйсың ул вакытта хәзер. Өем калды, машинам калды, мунчам калды, хатыным, балаларым калды дип әйтеп түгел. Уйлаячаксың, әйтәчәксең, ни өчен, ни сәбәптән менә мин кичә, бүген ник мин шушы изге гамәлләрне кылмадым икән дип. Үкенеч булачак җәмәгать. Һәм бу кеше әйтә, Я хәсрәтә аля ма фарратту фи җәмбилләһ. Ни кадәрле мин кимчелекләр кылганмын, ягъни фарратту дигән сүз урысча әйткәндә упущениелар. Күпме мин бу вакытымны менә шушы гамәлне кыласы урынга уздырганмын вакытымны дип әйтәчәк. Без, җәмәгать, менә шушыларны әгәр уйласак, Аллаһ Тәгалә әгәр үлем фәрештәсенә әйтеп, бар фәлән бәндәмнең җанын ал дигән вакытта, нәрсә эшли аласың бу вакытта? Иллә мәгәр бер әйбер ул вакытта, ил Калә рабби рҗиун, эй Раббым, мине кайтарсаң иде дөньяга, әзрәк. Менә без шушыны, җәмәгать, әгәр уйлый белсәк шушыны, бу тәкъвалык була. Чөнки Аллаһ Тәгалә әйтә, Я әйюһәлләзина аману, иттакуллаһа, вәл танзур нәфсун ма каддамат лигад. Эй, ышанучылар, ди. Безгә менә һәрберебезгә әйтерсең лә исемебез белән әйткән кебек. Ышанучылар бит инде. Сиңа әйтә, сиңа әйтә, башкаларга әйтә, бөтенесенә. Тәкъва булыгыз һәм карагыз, ди, иртәгесе көнгә нәрсә әзерләдегез, ди. Нәрсә әзерләде? Ни өчен иртәгә дип әйтә? Чөнки ахирәт көнендә бер генә көн була, мәңгелек. 50 мең ел дәвам итә торган көн, җәмәгать. 50 мең ел. Карагыз безнең гомеребезне. Пәйгамбәребез әйтте бит инде саллаллаһу алейһи вәсәлләм 60 белән 70 арасында минем өммәтемнең гомере диде. Үзе 63 яшендә бу дөньядан китеп барды. Җир йөзендә 63 ел яшәде. Бүгенгесе көндә җәмәгать ул җир астында 1000 елдан артык, 1400 ел. Без җәмәгать уйлап карыйк, фикерлик, тирән иттереп. Нәрсә өчен без тырышабыз? Әле бу Барзахтагы тормыш. Барзах. Пәйгамбәребез барзахта. Бүтән пәйгамбәрләр барзахта. Безнең кардәшләребез, әнә зиратлар өстендә ята торган кардәшләребез барзахта, ике арада, җаннар тора торган урында. Инде аларның кайберләре дөньяда 60-70 ел яшәгән булсалар, аларның инде күбесе 100 елдан артык яталар кабердә. Аллаһ Тәгалә әйтә, сез ди, акылыгызга килегез ди. Духа сүрәсен укыйбыз. Вәләл ахирату хайрун ләкә минәл ула. Аллаһ Тәгалә дөньяны төзегән зат булганга күрә, ахирәтне дә ул төзегән, җәннәт белән җәһәннәмне дә, дөньяны да, безне дә, һәм шуңа күрә ул белүче зат буларак әйтә, Мин беләм ди сезгә кайсы яхшырак икәнен ди. Ахирәт яхшырак ди. Ул тизрәк җәмәгать бу дөньядан ычкынырга иде тизрәк дип яшә дигән сүз түгел. Әзерлән, мөмкин кадәр бүген әзерлән. Чөнки җәмәгать без өебездә утырып, менә шушы мәчет, нинди матур мәчет диябез, тарихи мәчет диябез, бигрәк монысы матур диябез. Менә кирпечләре банкта була бит. Слитки коелган кирпеч формасында матур алтын. Менә шушы алтын кирпечләр белән салынган булса да, җәмәгать, файдасы юк. Әгәр дә анда менә син, нәкъ менә син йөрмәсәң. Ул мәчетнең файдасы юк, әгәр дә син йөрмәсәң. Шуңа күрә безнең дөньядагы менә шушы гомеребез, менә шушы гамәл кылу өчен дип бирелгән. Әгәр дә кинәт кенә үлем фәрештәсе килде икән, бетте, без кирегә кайта алмыйбыз. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә әйтә: "Вәл танзур нәфсун ма каддамат лигад." Үзегезнең ди иртәгесе көнгә сезнең әзерләнеп куелган иртәгесе көн ахирәт көне менә шушында әзерләнегез ди, һәрберегез ди. Менә бу тәкъвалык дип атала. Ләкин әле барыбер ничек кенә булса да уйлап бетермибез без моның хакында. Ул каядыр еракта кебек тоела безгә. Менә күз алдына китерсәк, 50 яшьлекләр утыра, 60 яшьлекләр утыра, 70 яшьлекләр утыра. Түгәрәкләп әйткәндә, түгәрәкләп әйткәндә, 50 елдан беребез дә булмыйбыз. Беребез дә, менә шул 5-6 яшьлек балаларны, алар безнең яшьтә була инде ул вакытта. Әгәр дә гомер бирсә. Ләкин без әйткән беткән 50 елдан юк инде монда. Түгәрәкләп, күбрәк әйтәм инде мин әзрәк. Ә безнең алда көтә җәмәгать барзахтагы күпме гомер, барзах. Кабердә күпме гомер үткәрәчәкбез? Җаныбызны нинди дәрәҗәгә куя Аллаһ Тәгалә? Дәрәҗәгәме, әллә дәрәкәткәме? Дәрәкәт аста, дәрәҗәләр өстә була. Кая урнаштыра безне Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә? Ахирәт көненә хәтле. Аннары җаннарыбызны кире тәннәребезгә керткән вакытта нинди халәттә булачакбыз? Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтте: Юхшарун насу яумал кыямәти. Кыямәт көнендә кешеләр хәшр кылыначаклар. Хәшр ул кубарылып сөреп чыгару дигән сүз. Сөрә Аллаһ Тәгалә безне, сөреп чыгара. Җир астыннан, ягъни янып үлгән булса да, батып үлгән булса да, бөтен кешеләр тереләчәкләр. Шартлаган булса да, Алла сакласын, янып үлгән булсын, батып үлгән булсын, аны балыклар ашап бетергәннәр әллә кайчан. Берсе бер калмый. Ва нуфиха фис-сури фа иза һум минәл-әҗдәси иля раббихим янсилун. Алар сур быргысына өргәннән соң Исрафил алейһиссәлам сур быргысына өрергә куша, бөтен җаннар Үзләренең тәннәренә керәчәкләр. Һәм менә шушы вакытта нәрсә дип әйтә? Шушы көнгә ышанмаган кеше. Калу я вәйләнә, мән бәгәсәнә мин маркадина. Кем безне уятты шушы йоклаган җиребездән? Аллаһ Тәгалә кыямәт көне җитәр алдыннан бөтенесенә дә йокы бирә җаннарга. Һәм шуңа күрә әйтәләр, йоклаган җиребездән кем безне торгызды? Бу Ясин сүрәсе. Аңлап укырга кирәк, Ясин сүрәсен укыганда да. Ясинны укытабыз дигән вакытта да, Ясин укытабыз дигән вакытта да белергә кирәк. Калу я вәйләнә мән бәгасәнә мин маркадина. Йоклаган җиребездән кем безне торгызды икән? Тегеләр ышанмыйлар. Нинди көн бу? Кайда соң без? Җавап бирелеп әйтелә шушы вакытта. Һәдә мә вәгадәр рахман. Бу Рахман вәгъдә иткән көн. Аллаһ. Вәгъдә иттеме сезгә Аллаһ Тәгалә? Менә мәңгелек башланды. Менә хәзер мәңгелек башланды. Нәрсә эшли аласың? Бернинди мактанырлык гамәлең юк. Әле без гамәл кылабыз дибез, әле аның кабул булуы кирәк бит. Әле аның кабул булуы кирәк. Аллаһ Тәгалә каршында иң изге гамәл ул кабул булган гамәл. Намаз укыган вакытларыбызда да өстебездән төшерер өчен генә укырга түгел, менә ахирәт көне турында уйлаган кеше соңгы намаз дип укырга тиеш. Соңгы намаз кебек. Аллаһ Тәгалә сораячак. Ничә намазга йөрдең шушы мәчеткә? Ничә намазга йөрдең көн саен? Минем йортыма, минем йортыма, мәсҗидкә ничә намазга килдең? Дип сораячак. Һич шиксез сораячак. Чөнки ул аның йорты. Чөнки Аллаһ Субханаһу ва Тааля әйтә: Фи буютин әзина Аллаһу ан турфа'а ва юзкара фиха исмуһ. Аллаһ Тәгалә әмер итте ди. Карагыз, җәмәгать. Чакырды ди. Аллаһ йортларында ди. Аның исемен зикер итәргә һәм аңа тәсбих әйтергә ди, иртәнге якларда һәм кичке якларда ди. Әмер итте ди. Әзинә, әзинә, азан диябез. Азан. Нәрсә ул азан? Чакыру. Чакыруны кабул ит. Аллаһ чакыра. Җыенда бар мәчеткә. Бәлки бу синең соңгы көнеңдер һәм син үкенәчәксең. Менә шушы көн өчен бармадым дип. Әле җәмәгать гомерләрендә дә бер вакытта да һич югы хәтта җомга көнендә булса да Иртәнге намазга килмәгән кешеләр бар. Һич югы җомга көнендә, чөнки пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм нәрсә диде? Иң хәерле көн бит инде җомга көн, бөтен көннәрнең көне җомга көн. Һәм менә шушы җомга көнендә ди, иң хәерле намаз ул җәмәгать белән мәчеттә укылган иртәнге намазы. Намаз укучы кешеләр оялырга тиешләр җәмәгать. Аллаһ йортында шул вакытта үзе булмаганлыкны истә тотып. Аллаһ йортын буш кылучы кешеләр булалар. Шуның өчен Аллаһ Тәгалә сораячак бездән, менә без бүген исән. Менә без бүген копилкага сала алабыз. Ләкин идә мәтәл инсану инкатага гамәлүһу, әгәр кеше үлде икән, бетте аның инкатага гамәлүһу, гамәле өзелде, киселде, бетте, ябылды. Гамәл дәфтәре әле язып баралар иде. Бугазына җитте дә, баш очыннан җаның очып китте дә, пәйгамбәребез әйтә, аның җаны артыннан күзе карап калыр ди. Күзе карап кала, җаны очып чыгып киткән җирдән күзе, шуннан соң күзен йомдыралар. Менә шул вакытка хәтле җәмәгать бетте, гамәл дәфтәрең ябылды. Менә хәзер бу бәндәгә үкенеч. Ни кадәрле укылмаган аятьләре калды, ни кадәрле тәсбихлары калды, ни кадәрле укылмаган нәфел намазлары калды, иртәнге духа намазлары калды, витр намазлары калды, төнге намазлары калды, садакалар калды. Күпме изгелекләр, ягъни бу бүләк Аллаһ Тәгаләнең бүләге. Шуның өчен һәрберебез. Аллаһ Тәгаләнең шушы хөтбәнең башында, вәгазьнең башында әйткән: "Я әйюһәлләзина аману, иттакуллаһа хакка тукатихи, ва ла тамутунна илля ва антум муслимун" дигән аятькә туры китереп, Эй мөэмин мөселманнар, тәкъва булыгыз! Аллаһка карата тәкъва булыгыз һәм берегез дә мөселман булмаган хәлдә, Аның әмерләренә буйсынмаган хәлдә, Пәйгамбәре Мөхәммәд салләллаһу галәйһи вә сәлләмгә итагать итмәгән хәлдә үлә күрмәгез, үлә күрмәгез, дип әйтеп Аллаһы Тәгалә мөрәҗәгать иткән аятькә без һәрвакытта игътибарлы булып, аны колагыбызда безнең чыңлап торырга тиешле, җәмәгать. Гомеребез кыска. Бик кыска. Ул җәмәгать безнең алдыбызда әле киләчәктә тагын гомеребез була дип әйтеп, безнең өметебез шушындый озын. Адәм баласы дип пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм гомере арта, гомере арта, олыгая, ләкин аның белән ди ике нәрсәгә яшьлеге арта бара ди. Өмете, өмет, әле мин яшим, гомерем бар дип әйтеп. Һәм малга мәхәббәте арта бара. Малга, акчага мәхәббәте арта бара. Дөньяга кызыгуы арта бара һәм өмете арта бара, әле яшәрмен дип әйтеп. Ике әйбергә. Планнарым шундый. Планнарыбыз шушындый. Аллаһ Тәгаләнең планнары инде язылган. Менә шуңа күрә, җәмәгать, бу кыска гына булган гомеребезне ахирәт көнендә үкенмәслек иттереп уздырырга Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә насыйп итсә иде. Вальхамдулиллаһи раббил аламин. Акулу каули һаза ва астагфируллаһа ва лакум ва лисаири җәмәгатил муслимин аль-хадирин әҗмәгыйн иннәһу һуәл гафурур рахим. Әс-сәмигуд дуа. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما كثيرا اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله فاذكروا الله الجليل العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون وأقيموا الصلاة.